Үзем Питрәч районыннан килдем. Күрәсе килә яшь талантларны, авыл җырларын, әби бабайлардан калган җылыларны, ниләрне күрсәтәр. Шуның өчен килдек. Бер вакыт бит инде онытылып барадыр инде, менә хәзер яңа баштан кире кайта башлады. Безгә шунысы белән күңелле. Яшь балалар килә, яшь балалар онытмый аны, менә безнең балалар дип әйтим инде. Эй, Алланың Улы Иисус, безне җарлыкай. Мы живем в Нагайбакском районе, и у нас бабушки еще, даже у моих девочек еще живы, и мы просто обязаны, вот, мы считаем, что это наша обязанность святая, сохранить то, что они нам готовы дать. И людям интересно это, все интересуются, спрашивают, некоторые не знают, кто такие нагайбаки. Мы вот пытаемся рассказывать. Мин үзебезнең авылыбызда мәдәниятебезне, тарихыбызны саклыйбыз дип уйлыйм. Менә безнең ансамбльгә карасак та, без бөтенебез дә үзебезнең әби киеменнән, костюмыннан. Авылыбызда музей булдырырга телибез киләчәктә. Әлегә андый мөмкинлегебез юк. Әгәр дә әби-бабаларыбызның җырларын белсәк, аларны өйрәнсәк, шул менә хәзерге буын аларны җырласак, үзебезнең балаларга, ничек дип әйтим инде, бирә алсак, менә шул инде безнең төп максатыбыз. Ялтырап каткан кызыгыз, Арыслан күк җегете, Кыз ничек сезнең кызыгыз? Арыслан күк җегете, Кыз ничек сезнең кызыгыз? Ваня! Нинди җыр бу? Нәрсә дип җырлап йөрисең син? Туй җыры бит! Яшьләр менә катгый торамы, юкмы керәшен егетенә генә кияүгә чыгам дип торамы бүгенге көндә? Артык игътибар ителми торгандыр инде. Просто һәр бит инде яшьләр күбрәк коммуникабель теге информация күп. Ну, менә мондый чараларны инде күргәч, безнең кызларга күбрәк каралар, яшьләрдә. Когда я еще только замуж выходила, это было 27-28 лет назад, еще вот это у нас в деревнях было. Старались, конечно, они между собой, вот прям вот ценилось это все. Ценилось, браки между собой совершались, не то что там из деревни с деревни, а со своей деревни. Очень, и это поощряли взрослые. Сейчас уже, к сожалению, совершенно этого нет. Если только по случайности чистой, там бывают браки такие, а так нет, отовсюду уже это вот прям молниеносно ушло это все.